Зарина бала шақта нинди бала иде? Бүтін нәрсені ота тұрған бала едім мен. Нәрсе қолыма тұтам, нинди ойыншықны тұтам, бүтін нәрсесini отып барадыр. Меңа обязательно қуршақның ішін ашып қараға керек. Меңа бала шақта әлі неше яшымәдір жырлай тұрған қуршақ бөле кеттілер әтияны. Шул күнні өк мен аның ішін әйтем, қоян жырлай екен бұл деп оқтарып барадым. Ну бүтін жырлай алмады енді. Жыр екен неше яштан жырлайсың Зарина? Һәм ғұммен нешегірек келіп ләктің әлгі өлкәгә деп әйт? Балалар бақшасында Так. Әрбір өзімнің группада бір яшқа кішкенерек болсам да, мен барсыннан да зуррақ ем. Шыны здоровый бала едім мен. Мен аты, кстати, толстушка деп әйтер енді гілім. Шыны таза бала. Хам шуңа күрә мені гіл Снегурочка қар қызы деп қоялар. Хам Снегурочка қар қызы енді әлбәтті бүтін жырларыны, бүтін яңа ел жырларын башқара бит енді жырлы. Менә шуннан яни сезіп алғам. Анда эшләгән тәрбияче сезіп алғам. Менә шуннан китте ул жырлау. Хам теге уены күлкісі бірге конкурсларда катнашып, шул болашактан башланды инде. Минем әни дә иҗат кешесе түгел, әти дә иҗат кешесе түгел. Гомумән гел теге чит җирдән дип әйтгәндә, чит сферадан. Ләкин әни сөйләү буенча минем бабам матур җырлаган. Менә шуннандыр инде шулай. Ничегрәк соң сиңа яңа мөхит, гастроль тормышы, менә үзеңнең гастроль тормышың? Менә дөресен әйтәм, бик авыр һәм бик чыгымлы нәрсә икән ул. Бу эштә әгәр дә алданрак уйланылмаган була икән, менә бу финанс яклары да, эмоциональ ягы да бик авырга туры килә. Шуңа күрә кемнәр концертлар белән йөрергә тели, чыгырга тели, һәм гомумән ул бер концерт белән генә шикләнеп калып түгел, гастрольләргә чыгырга тели. Алдан уйларга кирәк барсын да. Теге как минимум 500 миллион менә шулай җыеп куйырга кирәк. Бу инде теге концертка кую расходлары белән бергә дип әйтүем мин. Чөнки беренче концертлар кую ул һәрвакыт минуска дип әйтәләр. Ул теге бардыр инде әлбәттә исключениялар. Ну, менә минеке исключение юк булмады, шуңа күрә. Ну, син бит әле кыз кеше. Шуңа күрә сиңа икелектә авыррак. Шулай бит берне үзең эшлисең, үзең стрисең. Үзем эшлим. Үзем тырышам, бернинди дә теге мәсәле җынлы абзыйларым юк. Кызганычка каршымы, кызганычка каршымы, бәхеткә каршымы дигәндәй, Аллага шөкер, үзем тырышам, булдырам. Ничә концерт куеп өлгердең әле? 120-гә якындыр инде әгәр дә. Син шушы 20 концерт белән канәгатьме? Мин канәгать. Менә төрле җирдә төрле халык булды, төрле сан булды дип әйтик. Иң кечкенә сан 45 кеше килде минем концертыма бер авылда. Ләкин аңа карамастан әйтәм бит, һәрберсе тәҗрибә. Шул 45-дә аның теләп килгән бит сине карарга. Ну буладыр инде ул беренче, икенче сезоннар әле бу башлангыч кына. Әле мин дә белеп бетермим, алар да мине белеп бетерми. Шулай бергә тамашачылар белән үсербез дип уйлыйм.